Savlar mısınız? Min inspektor üç pişmak. Üç pişmakның üç pişmağında tekşiruvchi. Üç pişmakның barısında tekşireceğiz. Manısında tekşireceğiz, manısında. Barısında tekşireceğiz. Benim deviz bir. Kildim, kurdum, sayılandım. Uşadı iken demledim, uşamasa bir gaybe. Üç pişmaklı seyahatimizni başladık Kazanдағы ataklı şey yurtundan. Bilgili min aşsı ülkesinde bilgiç tugul, lakin bilgiç bulmasam da üç pişmaklı aşarga bir yarattım. Onu öz gümrümde aşap da qaradım, özüm pişirip de qaradım, başka kişilerin de pişirgenlerin rəqtlərini күзәтеп тұрдым. Şuna göre üç pişmak inspeksiyasını ötkərəyə haqqım var dep uylayım. Bilgili bu benim işimni uşatmaушылар da bulur. Eğer de sögəsiz keleyken sögəsiz, maqtısınız kelsə maqtağız. Min hər bir qaytavazga açtım. Üç pişmak turundагы qissаны башлыйбыз Казандагы легендар урыннан, şey йортуннан. Монда һәр вакыт туристлар йөри. Туристлар монда һәр вакыт күп була. Минем дә берничә ел элек булганым бар, ләкин ул вакытта әле мин ошамаган иде, нишләптер. Югыйсә кешеләр бик мактаганнар иде. Фәлән ел үткәч барыбер килеп карарга булдым шушы чәй йортына, үч пичмакны тәмлеп әзерлиләр микән, юк микән, хәзер барысын да беләчәкбез. Менә монда мотор итеп язып куйганнар. Добро пожаловать в дом чая. Менә шундый мотор картина эленеп тора. Столовая? Да. Менә монда менә шундый мотор әйберләр. Мотор попал тора. Халык күп. Барысы да килгән ашарга. Ә безне барыбер дә кызыксындыра. Үч пичмак темасы. Менә ул үч пичмаклар мотор итеп бөрелгән. Картофель, фарш, говяжий. Фарштан үч пичмакны алдык. Хәзер калып карыйбыз. Менә ул үч пичмак. Күреп торасыз. Әнә ничек үрелгән. Хәзер ишен ачып карыйбыз. Яхшыдан. Миңа иң ошамаган нәрсәсе булды, аның ишендә фарш булу. Чөнки ишен татар үч пичмагы фарш белән булырга тиеш түгел, килешәсездер. Хәзер калып карыйм. Камыры дрожжевой түгел, ничек диләр, монда чүпрә салынган бугай. Моның нәйле? Һәр хәлдә әби пешерә торган үч пичмакка җитми инде бу. Әйтәм бит, ите фарш булырга тиеш түгел, чын үч пичмакның ул киселгән булырга тиеш минемчә. Ничәле куйым дигәндә, былай тышкы кыяфәте әйбәт шикелле бу үч пичмакның, ләкин тәменә мин үчле куяр идем. Һәр хәлдә бөртү биргесенә җитми. Бәрәңгесе дә былай гына. Теге промышленный масштабта пешерәләр бит ризыкларны һәм менә бу үч пичмакның тәме дә шул промышленный масштабта пешерелгән үч пичмак шикелле. 98 сумга 600 мл сыйдырышлы шушындай татарча дип язылганаларны аны алдым. Шулай ук тәмле дип әйтеп булмый, кызганычка күрә. Билгеле, изге урыннарны курларга ярамый, чәй йорты ул туристлар йөри торган шундый матур, рәхәт урын дип санала. Ләкин ни кызганыч, менә мин ашаган үч пичмак та тәмле дип әйтеп булмый, тәмсез дип әйтмим. Зур хурлау булыр. Менә чәй дә шул дәрәҗәләргә килеп чыккан. Менә өлеш тә алдык әле. Өлеш монда бар сыер ите белән, хәләттә бит ул ясала тавык итеннән. Как тебе на вкус? Мин дә кабып карыйм. Менә өлешләре былай матурак күренә шикелле. Камыр көтелеп тора. Майын салганнар күп итеп сизелә камырыннан. Һәр хәлдә бу тәмлерәк. Менә моңа мин мәсәлән, бәлки бишелдә куярым, кабып карыйм әле. Өлешләре дөрестән дә бик тәмле. Менә моның өчен чәй йортына әфәрин диябез. Үч пичмак өчен былай итеп күрсәтәбез. Җәмәгать Галгали столовый булып чыкты бу чәй йорты. Үзенә күрә бер булды бу разведка, чөнки минем дус кызым килергә тиеш Мәскәүдән. Менә аны монда алып килергә дип уйлап торганым, әле ярый алып килмәгәнмен дип торам.
Чөнки әйтәм бит, очмагы да тәмле түгел, чәйләре дә тәмле түгел, ни кызганыч. Шуңа күрә бүтән килергә бик үк теләк юк шул.